Сәлам дуслар, Татарстан сандугачы проекты бүген Биектау районында. Без Улы Битаман авылына килеп төштек. Һәм безнең яныбызда Фирдинә Шәйхетдинова. Исәмсез, Фирдинә апа? Исәмсез. Исәмсез, шундый матур безне милли киемнәрдән каршы алдыгыз. Сезне күрүебезгә шатбыз. Әйдәгез, үзегез белән таныштырыгыз әле. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Мин Шәйхетдинова Фирдинә инде әйтеп китүегезчә, мин менә шушы мәдәният, үзебезнең Битаманның мәдәният йортында менә 23 елда минем эшли башлаганыма 20 ел булды. Субханалла. Әйе. Мин инде сәнгать җитәкчесе булып эшлим мәдәният йортыбызда. Концертларны җырлыйм, шулай ук инде бер концертта җырламыйчы узганы юк. Аннары инде бик күп бәйрәмнәр уздырабыз без, кичәләр уздырабыз. Безнең кичәләребез матур була. Авыл халкы Казан артистларына килгәнгә караганда безнең концертка күбрәк киләләр. Безнең концертны яраталар. Тагын нәрсә әйтергә була соң? Җыр сезнең өчен нәрсә ул? Җыр ул, мин кичкенәдән җырларга яратам инде. Кичкенәдән туганнан бирле җырлыйм дип әйтсәң дә буладыр. Мин бу мәдәният йортында эшләми идем әле. Без мине гел килен булып төшкәннән, минем килен булып төшкәнемә 38 ел була быел. Көз көн Алла бирсә, шул вакыттан бирле мин килен булып төшкәннән бирле җырлыйм. Һәм минем монда инде 4 балам туды, 4 кызым бар, һәм кызларым да бөтенсе җырлыйлар. 4нче кызым бигрәк тә җырлый, ул безнең Әүхәди колледжны бетерде. Җырларга инде ул безнең шушында эшләп җырлый, тоже мәдәният йортында эшли. Җырларга бик яратам. Моңлы вакытымда да җырлыйм, нәрсә дип әйтим, борчулы вакытымда да җырладым, куанычлы вакытта да җырладым. Җырларга яратам. Менә нәрсә дип әйтим инде. Хәзер улыгаеп киләбез. Шулай да. Фирдинә апа, сезнең тагын бик зур һөнәрегез, сәләтегез бар икән. Безгә менә бүген әйттеләр, шушында килеп төшкәч, сез гөлләр яратасыз. Әйе. Гөлләр үстерәсез. Менә шушында үстергән гөлләрнең дә хуҗасы Фирдинә апа. Фирдинә апа, менә монда ничә гөлнең ничә төре бар? Монда инде гөлләрне санап бетерә торган түгел, бу чәчәкләрне мин инде монда үземнең бакчамда нинди чәчәк утыртам, бөтенесендә алып менә утыртам, шушында алып килеп утыртам инде. Хәзер инде моның күбесе атып бетергәч мин аларны кисеп барам. Монда киселгәннәре күп инде аның чәчәкнең. Менә булары ата хәзер кисеп барам һәрберсен. Белмим, 30лап кына бар микән инде чәчәкләрнең төре. Бик яратам чәчәкләрне. Иң яратканы кайсы? Чәчәкне мин яратам, ромашка чәчәге. Алар монда бармы соң? Ромашка да бар, ромашка бетте, мин аларны кистем инде. Минем иң яраткан чәчәгем ромашка. Ә нинди түгәрәк оештырасыз, гөлләр түгәрәге? Әйе, безнең гөлләр түгәрәге бар, оешмасы бар. Безнең анда инде бер 15ләп хатын-кызыбыз бар. Шул гөл түгәрәгенә без инде җыелышабыз. Шулай аның көннәре бар инде. Гөлләр хакында сөйләшәбез инде. Кемдә нинди гөл бар, бергә теге алыштырышабыз дип әйтим инде. Безнең әле мәдәният йортыбызның эчендә дә гөлләр бик күп, төрле. Аннан соң инде кайсы кеше гөлне ташыйбыз дип әйтә дә, инде мин җәллим ул гөлләрне, кулка китергез дип әйтәм. Менә матур булып үсеп китәләр алар. Алар чисти кайсысы үлеп беткән була инде, ул гөлләрне матур итеп үсеп китәләр. Аның безнең мәдәният йортыбызның һавасы да килешә торгандыр, рәхәт безнең клубта. Фирдинә апа, шундый матур сөйлисез. Шулай да сезнең җырлаганыгызны ишетәсе килә. Әйдәгез җырлыйбыз. Нинди җыр сайладыгыз? Минем яратып җырлый торган җырым Сагынам дуслар. Әйдәгез.